Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Параллельно кормозаготовка, азык әзерләүдә бара безнең. Сенаж, печән 10-15 көннән безнең инде 2027 елның уңышына нигез салыр вакытта килеп җитеп бара. Кызу чор. Азнакай районы басуларында аграрийлар урып җыю эшләренә кириште. Столько они там песку навезли, камней там, цемента, все это основательно. И все у нас все так перекрылось. Должны были стоки же сделать они. Су басу. Тихоновка авылында күршесенең территориясын күтәреп, асфальтлауы йорт ишек алдына зыян салган. Вот в очередной раз, уже 5-й раз приехал сюда работать. Медицина отряды. Әлмәттә Россияның 7 төбәгеннән килгән студент-медиклар берләште. Азнакай районында урып җыю эшләренә старт бирелде. Әлеге уңайдан Азнакай агрофирмасы хуҗалыгының көзге бодай басуында авыл хуҗалыгы идарәсе җитәкчелеге, белгечләр, механизаторлар катнашында очрашу узды. Басуларда эш барышы белән безнең хезмәттәшләребез дә танышты. Агрофирма Азнакай җаваплыгы шикләнгән җәмгыяте мул уңыш алуга өметләнеп урып җыю кампаниясын башлап җибәрде. Хәзерге вакытта 101 гектарлы басуда көзге бодай суктыру эшләре бара. Әлеге эшләргә барысы 3 комбайн җәлеп ителгән. Киләсе көннәрдә тагын 10 комбайн кушылачак дип аңлата җитәкчеләр. Гомумән алганда урып җыю эшләре 60 меңгә якын мәйданда башкарылып, басуларда 100дән артык комбайн катнашачак. 23 мең гектарга якын техник культуралар җыеп алырга планлаштырабыз инде. Параллельно кормозаготовка, азык әзерләүдә бара безнең. Сенаж, печән 10-15 көннән безнең инде 2027 елның уңышына нигез салыр вакытта килеп җитеп бара. Район буенча 40 мең гектарга якын мәйданда бөртекле һәм бөртекле кузаклы культураларны суктыру планлаштырылган. Шушы көннәрдә барлык хуҗалыклар да уракка төшәчәк. Барышка кергәлеп торабыз инде. Бер гаммаса инде. Барышлардан инде бер 40 ситнер. Уңыш дип торабыз, көзге бодайлардан 35 ситнер дип торабыз инде. Шулай елгысы елда уңышларыбыз әйбәт күренә. Көзге культуралар инде безнең 350 гектарда. Инде менә яңадан инде язгылары 880 гектарда. Вообще инде 1200 гектарда 2 комбайныбыз бар. Шулар белән инде барсын да башкарып чыгарыбыз дип уйлыйбыз инде. Бүгенге көндә без алып барабыз кормозаготовка икенче курска чыктык. Кормозаготовка бетү белән кирип китәргә иде уборка. Бүгенге көндә безнең арпалар, бодайлар бик матур үсеп яталар. Ну әле влажностька килгәндә әле әзрәк, яшьлерәк. Бүгенге көндә 23-тән 26 температура влажность кибү белән кирип китәбез. Бүгенге көндә бөтен 13 комбайнда 95% әзер. Йөртергә бүгенге накопительләр һәм КАМАЗлар әзер. Элеваторлар бүгенге көндә әзер, принимательгә әзер. Агрофирма хуҗалыгында узган күчмә киңәшмәдә хуҗалык җитәкчеләре, ветераннар, авыл хуҗалыгы белгечләре, җаваплы органнар вәкилләре катнашты. Сүз игеннәрне югалтуларсыз, куркынычсызлык кагыйдәләрен истә тотып җыйнап алу хакында барды. Шуңа күрә инде монда хәзер көне төн эшләргә кирәк. 12 мең гектар бодай безнең көзге бодай авыл советы башлыклары инде алар ярдәм итәләр. Алар инде зернотукта авылда эшне оештыралар. Шуның турында да сөйләштек. Шулай ук инде хәзер печән әзерләү бара. Җитәкчеләр белдергәнчә, игенчеләрнең төп максаты булган уңышны бертүген дә әрәм итмичә җыеп алу. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Ихсанов. Яңалыклар вакыты. Луч Әлмәт телекомпаниясе. Тихоновка авылындагы яңа асфальт уңышны юк итә. Маяковский урамындагы 48, 50, 52 һәм 54 йортларда яшәүчеләр күңелсез хәлгә тарый. Зыян күрүчеләрнең сүзләре буенча, урамда яшәүчеләрнең берсе үз йорты каршындагы территорияны 20-30 сантиметрга күтәреп өстен асфальтлый. Бу беренче карашка зур булмаган рельефның үзгәрүе суның табигый агып китүен үзгәртә. Нәтиҗәдә берничә йортның ишегалды һәм подваллары даими су басу зонасына әйләнә. Вәзгыять белән Нуриева танышты. У меня отец тут живет, поэтому вот
Он даже вот за хлебом, за молоком выйти не может. Вот в такую воду он сегодня меня встречал, я приехала, сапоги мне вынес. Он чуть не упал, пока шел по воде. Татьяна Казанбаеваның Маяковский урамындагы 52-нче йортта әтисе яши. Аңа 84 яшь. Су басып кеткәч, пенсионер өчен ишек алдына чыгу тулы бер сынауга әйләнә. У меня дед плавает. Минем әти yüзеп йөри. Бездә яз көн ташы вакытында да подвалга су үтми иде. Ә монда бит әле зәй янәшә. Ә хәзер идән асты тулы су. Яшелчә бакчасы бөтенләй суда. Бөтен уңыш юкка чыкты. Теплицага да су үтеп керде. Менә бу бакчада бер кайчан да хәтта ташы вакытында да су булганы юк иде. Ә минем анда җиләк җимеш. Барысы да юкка чыкты. Вот не видать. Все пропало. Элек яңгыр суы урам буйлап аска, зәй ягына агып төшә торган булган. Якынча ай ярым элек күршеләре асфальтны җир дәрәҗәсеннән югарырак күтәреп ясый. Нәтиҗәдә ул су китәргә киртә булып тора. Яңгырлар яуганнан җыелган су хәзер Маяковский урамындагы 48, 50, 52 һәм 54-нче йортлар ишек алларында җыела. Вся вода шла с провода. Бөтен су тыкрыктан килә дә, менә шушы урам буенча аска төшеп китә иде. Ә хәзер монда җыела. Моның кадәр суны бер кайчан да күргәнем юк иде. Ә хәзер бөтенләй бер суда. Минем мунчама да су керде. Бөтен нәрсә шириянда. У меня сейчас вся баня в воде плавает, понимаете? Все гниет там. Кешеләр язын мул уңыш алырбыз дип бакчага яшелчәләр утырта. Тик аларны барысында су басып китә. Җир сазлыкка әйләнә. Әмма халык барыннан да бигрәк йортлар өчен борчыла. Подвалдагы даими дымлылык һәм су уңайсызлыкны китереп калмый, ә йорт конструкциясенең ныклыгына турыдан-туры яный дип саный алар. У нас вот ихнее все сюда вниз уходит. Они все подняли же, вот заасфальтировали, зацементировали. Столько они там песку навезли, камней там, цемента, все это основательно. И все, у нас все так перекрылось. Должны были стоки же сделать они. Тихоновка авылы Түбән Мактама шәһәр тибындагы бистә составына керә. Муниципаль берәмлек башлыгы Вячеслав Сенин вәзгыятьне контрольгә алды. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмә телекомпаниясе. Әлмәттә Альмедик бүтін Россия студентлар медицина отрядына рәсми старт бирелде. Быел проект Россиянең 7 төбәгеннән килгән медицина студентларын берләштерде. Алдағы 1,5 айда алар шәһәрнең медицина учреждениеләрендә эшләп, һөнәри тәҗрибә туплаячак. Җыр, моң, алкышлар һәм күтәренке кәеф. Шулай Әлмәттә Альмедик бүтән Россия студентлар медицина отрядының рәсми ачылышы узды. Бу көнне яшьләр өчен концерт программасы әзерләнде, ә кунаклар аларга уңышлы хезмәт семестры теләде. Я очень надеюсь, что вы все Эшегездән дә, эштән тыш үткәргән вакытта да канәгатьлек алыгыз. Сезгә ихлас күңелдән уңышлар, матур тәэсирләр һәм онытылмас хатирәләр телим. желаю вам искренне всех благ, хороших впечатлений, эмоций. Тантананың иң дулкынландыргыч мизгелләренең берсе хезмәт семестрына юлламалар тапшыру булды. Нәкъ шушы мизгеллән соң проект рәсми рәвештә старт алды. Альмедик проекты инде 4нче ел рәттән гамәлгә ашырыла һәм елдан-ел күбрәк студентларны берләштерә. Всероссийский студенческий медицинский отряд «Альмедик» реализуется не первый год. Альмедик бүтән Россия студентлар медицина отряды проекты 2022 елдан бирле гамәлгә ашырыла. Ул Татарстан төбәк бүлеге һәм Казан дәүләт медицина университеты ярдәме белән барлыкка килгән. Проект грантлар ярдәмендә тормышка ашырыла һәм быел да шул ярдәм белән дәвам итә. На эти гранты, получается, как раз-таки создавались эти проекты. И в этом году тоже проект реализуется, в первую очередь, благодаря поддержке Казанского государственного медицинского университета. Проект Россиянең төрле шәһәрләреннән килгән студентлар катнаша. Аларның кайберләре Татарстанга инде берничә ел рәттән кайта. Кемеровдан килгән Федор Кисеев өчен бу 5нче хезмәт семестры. Я все до этого разъездил, на самом деле. Моңа кадәр мин Лениногорскида да, Орск шәһәрендә дә эшләдем, әмма беренче хезмәт семестрыннан ук Татарстан миңа бик ошады. Шуңа күрә яңадан бирегә кайтарга теләдем. Быел инде 5нче тапкыр киләм һәм кабат эшләргә бик шатмын. Поэтому, я и ездил. И вот в очередной раз, уже 5-й раз приехал сюда работать. Әстерханнан килгән Алина Мөхтанова өчен бу хезмәт семестры аеруча әһәмиятле. Киләсе айдан ул инде мөстәкыйль табиб булып эшли башлаячак. Вообще следует сказать, что
Мондый мөмкинлек булуына бик рәхмәтле. Поликлиникада эшләп тәҗрибә туплау яшь белгеч өчен бик мөһим. Сентябрьдән үз участогымда эшли башлыйм. Шушы вакыт эчендә мин аңладым. Табиб һөнәре нәкъ минеке. Әгәр мөмкинлек булса, Татарстанда калыр идем. Получается, вы хотите вернуться обратно потом? Да, я целевик, поэтому, а так, если бы была возможность, я тут осталась бы. Алда яшь медицина белгечләрен җаваплы хезмәт, яңа тәҗрибә һәм яңа танышулар көтә. Альмедик проекты булачак табибларга һөнәрләрен практикада ныгытырга һәм Россиянең төрле төбәкләреннән килгән яшьләрне берләштерергә ярдәм итәчәк. Алия Муратова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт Кара күз фестивале ритмнары белән яшәүен дәвам итә. 20дән артык юнәлеш, дистәләгән осталар һәм Россия төбәкләреннән һәм дөнья илләреннән килгән кунаклар әлеге чараның бер өлешенә инде әверелде. Алда иң мавыктыргыч атна бу атнада мәдәният бәйрәме финал вакыйгалар бүләк итә. Тамашачыларны Аулак заманча театр фестивале, орган һәм джаз музыкасы, автор җырларының ачык бәйгесе һәм башка чаралар белән гаҗәпләндерәчәк. Елларның иң мавыктыргыч вакыйгалар турында алдагы минутларда. 24 июльдән 26 июльгә кадәр Әлмәттә Аулак заманча театрының 4-нче бөтен Россия фестивале узачак. Аның кысаларында 3 көн спектакльләр, лаборатория, перформанс һәм бүгенге көндә заманча театр ясаучылар белән очрашулар каралган. Быел фестиваль Әлмәт, Мәскәү, Санкт-Петербург, Пермь, Екатеринбург һәм Оренбургтан режиссерларны, актерларны, хореографларны, театр педагогларын һәм продюсерларны берләштерәчәк. Кунакларны лекция, остаханәләр һәм шәһәрләр театр лабораториясе көтә. Анда катнашучылар спектакльнең үз эскизын булдырачак. Вся жизнь впереди, надейся и жди. Олна стадиона автор җырлары фестивалендә катнашучылар һәм кунаклар өчен очрашу урынына әверелә. Ул кичә танылган башкаручыларны һәм яшь авторларны берләштерәчәк. Ә менә Каракүз скверында янә ачык һавадагы орган яңгыраячак. Программа төрле жанрлардагы инструментны тәкъдим итәчәк. Классика, неоклассика һәм француз собор традицияләреннән алып кино, фламенко һәм рок музыкасына кадәр. Шулай ук 25 һәм 26 июльдә Свобода, Ирек, Җәйге китап һәм Кладовка эко-фестивале узачак. Кладовка существует уже 4 года, если кто не знал. Может быть, есть такие люди, которые не знали. И 2 года подряд мы существовали в рамках другого фестиваля «Свободы», фестиваля уличной культуры. И вот в прошлом году, спасибо большое Татнефти, благотворительному фонду Татнефти, за то, что позволили в прошлом году расширить площадку. Мне показалось, что это такая хорошая идея, потому что очень было много положительных откликов от людей, даже когда мы проводили это вот в рамках такой небольшой зоны свободы. Поэтому вот в этом году тоже фестиваль будет большой достаточно. Он будет проходить в сквере Каракуз с 11:00 до 19:00. Каракүзнең икенче атнасында һәркем үзенең күңеленә хуш килгән чараны таба алачак. Татнефть компаниясе һәр җәй шәһәр халкы һәм кунакларына бәйрәм чаралары бүләк итә. Мисал өчен, җәй буе һәр атна саен оештырыла торган шәһәрнең мәдәни мөхите проекты. Бу атнада вакыйгалар 25 июльдә 18 сәгатьтә узачак. Әлмәтнең 8 мәйданчыгында концертлар, иҗади очрашулар, артистлар чыгышлары, музыкаль программалар һәм бөтен гаилә өчен чаралар планлаштырылган. Актив ял итәргә яратучылар өчен Татнефть спорт паркы сезоны проекты кысаларында ачык һавада дәресләр дәвам итә. Шимбә көнне иртәнге 10-да сусаклагыч яр буенда һәм Татарстан нефтенең 60 еллыгы исемендәге шәһәр паркында йога һәм аэробикадан алып, бачата һәм пляж волейболына кадәр төрле юнәлешләр буенча тренировкалар узачак. Бөгелмә районының Татар Димскәйе авылында безнең урам исемле бәйрәм оештырылды. Хади Такташ урамында яшәүчеләр бу көнне мәдәният хезмәткәрләре әзерләгән зур концерт карады. Танышу күрешүле чарада безнең төшерү төркеме дә булып кайтты. Илнур Иркагалиев авылга кайтса, Хади Такташ урамында зур бәйрәм оештыралар. Бу инде традициягә кирип киткән. Җыр моңга гашыйк Илнур Себер якларында яши. Туган ягымны бик сагынам. Монда кайткач күңел тула, җырлыйсы килә дип сөйли ул. Туган авылны сагындырып, туган урамнарны сагындырып, шулай урам бәйрәмен ясый килгәне Казан
қазанда аш пішіріп, таңы көрші тирелер бик булыштылар инде. Азык түлүкләр белән күршеләр ярдәм итеп, туганнар кайтып, менә шулай итеп бергәләп матур уртак бәйрәмебез мөбарәк булсын. Бәйрәм тантанасында Илнур ачып җибәрде. Урам бәйрәменә күрше-күлән, күрше урам халкы җыелган. Әлеге очрашу өлкәннәрне генә түгел, кичкенәләрне дә берләштерә. Алар өчен уен аланы бүләк җыю урынына үрелде. Бәйрәмгә килүчеләр арасында укытучылар да бар. Алар авылга эшкә кайткач әлеге урамда әбиләрдә квартирант булып торган. Шул чакларны искә алып өлкән буынга рәхмәт әйтелде. Аксакалларга, олы яшьтәгеләргә авыл советы исеменнән бүләкләр тапшырылды. Бәйрәм бик күңелле үтте. Рәхмәт албаучыларга, оештырган кешеләргә, даже күрмәгән, давно күрмәгән кешеләр дә кайтты. Бик күңелле үтте. Бәйрәмдә халкыбызның төрле уеннары уйнатылды. Килгән кунаклар матур җырларын башкардылар. Уйнап җырлап туйгач, халык зур табын артына җыелды. Бирегә һәр кеше үз ризыгын пешереп алып килгән. Бакыйлыкка күчүчеләрне шулай итеп искә алдылар. Бәйрәм үзенең камиллеге, купшылыгы, матурлыгы белән барысын да хәйран калдырды. Халык киләсе елга да очрашырга сүз биреп таралышты. Айсылу Миңнебаева, Ямьяхин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының тур трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кирип, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы султама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгінге шулар иде, мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.